أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле атналар насыйп итсен, хәерле еллар насыйп итсен һәммәбезгә дә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән сүзләреннән, ягъни ул да әйтә, анһакум ан қалилин ма аксару кәсируху. Ягъни анһакум ан қалилин ма әскәрә кәсируху. Мин сезне ди күп иттереп куллангач исертә торган нәрсәнең әзеннән дә тыям ди. Харам иттереп сезгә күрсәтәм, аңлатам ди. Мәсәлән, күп иттереп берәр нәрсәне куллансаң, ул сине исертә торган булса, шуның бер тамчысы да сезгә харам булды ди. Шуны кисәтәм мин сезгә ди. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръәни Кәримендә без беләбез ки, ягъни әл-хамру вәл-майсир хәмер һәм уен, отышлы уеннар, мәсәлән, нәрсә ди? Риҗзун мин хутуати шайтан. Аллаһ Тәгаләнең дошманы булган, Аллаһ Тәгаләнең шушы кушкан әмерен үтәмәгән, җәннәттән Аллаһ Тәгалә тарафыннан куылып чыгарылган шайтанның нәҗес эзләреннән ди. Шушы хәмер дигән төшенчәне кайберләр теге сыгып чыгарган дигәнне аңлата диләр. Ягъни яки инде йөземнән, йөзем агачыннан, йөзем җимешләреннән, шушы виноградтан сыгылган, яки башка төрле нидән. Пәйгамбәребез мәсәлән, Мөхәммәд саллаллаһу бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу турыда нәрсә ди? Куллу мәскуратин хамрун. Һәрбер исертә торган нәрсә хәмер төшенчәсенә керә ди. Вәл куллу хамрин харам. Һәрбер хәмер харам булды ди. Мин сезгә шуның күп иттереп эчкәч, куллангач, исертә торганның бер тамчысыннан да тыям. Чөнки бу сораулар бик күп йөри торган сораулар бар, мәсәлән, тегендә фәлән җирдә әнә аракы кушылган, коньяк кушылган, вино кушылган нәрсәләр, ул кулланырга, ашарга ярый микән дип. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер тамчы мәсьәләсен дә әйтә. Әгәр дә ул күп иттереп эчкәндә, кулланганда исертә икән, бер тамчысы да харам була. Бигрәк тә ул теге шушындый рәвештә булды исә, адәм баласына, мәсәлән, ул бер буялган рәвештә спирт, мәсәлән, алкоголь ул кешене исертә, аны эчәр өчен кулланырга харам. Бер ризык иттереп кабул итәргә. Калганнары шуны буялган рәвештә булса, ниндидер бер виномы, пивомы анда, ниндидер бер шушы коньяк формасындагы нәрсә булсамы, монысы нәҗескә керә. Чөнки киемгә эләксә дә, аның урыны эзе кала һәм бераз әсәре кала. Шуңа күрә анысы нәҗескә керә. Ә тегесе харамга керә. Тегесе чөнки кулланыла торган, эчәргә кулланыла торган нәрсә. Шуңа күрә анхакум ган қалилин ма әскәру ма әскәрә кәфиру. Сезне күп иттереп кулланган вакытта исертә торган нәрсәнең тамчысыннан да тыям, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Сак булыгыз, ди. Моның ахыр нәтиҗәсе бик куркыныч. Адәм баласы бүгенге көндә бер нәрсәдән курыкмыйча, уйламыйча шушыны куллана башлый. Исерткеч бары тик аракы гына түгел бит әле ул. Исерткечнең наркотиклары бар, наркотикларның да төрле-төрле төрләре бар. Безнең халыкта, мәсәлән, тәмәке тарту да харам дәрәҗәсендә. Мөэмин мөселман, намаз укый торган мөэмин мөселман ул аның ише кабахәт нәрсәдән үзен арындырырга тиеш, тәмәке кебек нәрсәләрдән дә. Күрәбез ки, мәсәлән, тәмәкенең зарары. Ни өчен харам кылды безгә Аллаһ Субхана Тәгалә тәмәкене безнең халык, безнең җирлектә харамга чыгаралар? Чөнки кешенең сәламәтлегенә зыян китерә торган нәрсә булды. Пәйгамбәр Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръәни Кәримендә үзеңнең сәламәтлегеңә зыян китерә торган җирләрдән, хәлләрдән, хәрәкәтләрдән кач. Югыйсә, үзеңне мордарлыкка саласың, үзеңә үзең кул салучы булып саналасың, ди. Шуңа таянып, безнең җирлектәге халык алардан да качкан. Наркотикның да төрлесе дә бар. Кемдер нас дигән нәрсәне тел астына куямы, Кемдер инде кат дигән нәрсәне Йемен тирәсендә яңагына тыгып, шуны чәйнәп йөри, бер үсемлек, үзенә күрә бер исерткеч рәвештә була. Кемдер инде ниндидер әфиюн куллана, мәк чәчәгеннән чыгарып. Киндерләрне дә үстерә алмыйбыз, мәсәлән, хәзер без. Ни өчен? Аннан да нәрсәдер чыгарып куллана башладылар. Соңгы вакытта тагын бер исерткеч, кабахәт исерткеч пәйда булды. Ансы нәрсә? Ансы әнә компьютер дигән, виртуаль дигән нәрсәләр. Виртуаль уеннар. Күпме кеше акылдан шашты. Күрәбез ки, хәбәрләр теге ниләр бар, уйный-уйный, танклардан атышлар, кеше үтерешләр, ниндидер уеннар шушы, күпме кеше үтерәлдең син шушы уенда дип, кеше шунарга кереп китә, хәтта инде берсе интернет-кафеда әллә бер ай жаткан, әллә ике ай жаткан. Кытайдамы каядыр шундый хәлдә. Аннан соң алып чыгарга теләгәннәр акылдан шашкан бала. Яшь бала. Ягъни исертә торган нәрсә. Сине дөнья дөньядагы шушы тормыштан алып куя торган, алып сине юк ниндидер хыял дөньясына кертә торган бер нәрсә була икән, бу исерткеч. Бүгенге көндә шуны аңларга кирәк. Әнә исерек рәвештә аннан соң нишлиләр? Шушы уеннар белән уйныйлар, уйныйлар да әти-әнисенә балта белән килә. Ул наркоманнар күпме 200-250 сум өчен, 300 сум өчен әтиләрен, әниләрен, әбиләрен, бабаларын чаптылар, үтерделәр. Монда бездә хәл булды, хәтерегездә булса, Болгар мәчетендә Хәбибулланың шулай хәрәп иттеләр. Хәбибулла бар иде мәрхүмкәй, урыны җәннәттә булсын. Яңа ел төнендә, 31-ннән беренә булган төндә. Наркоман иде. Наркоман бер малай 2 2000 акча өчен шушылай кешене харап итеп китте. Ягъни аның ахыр нәтиҗәсе бик кабахәт ди. Аллаһ Субхана Тәгалә дә әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи дә әйтә. Исерткечнең әз генә булу куллануыннан да куркам мин сезгә тыям ди. Ни өчен? Чөнки син бер тамчы кулланырсың, әнә хәзер мәктәпләрдә балаларга ничек нитәләр? Жвачкага, сагызга Тамызалар шул әз генә бер матдәсен, наркотик матдәсен. Сагызны бушлай тараталар. Кеше күнегә, кечкенә бала күнегә, аннан соң сорый башлый, сат әле ди. Тегенең өеннән әйберләрен саттыралар. Икенчесе менә хәзер электронный сигареты. Ни өчен безнең халыкта тәмәке тарту харам дәрәҗәсенә чыгарылган? Әнә аның киләчәге булган. Безнең бабайлар шуны белеп торганнар. Киләчәге хәзер әнә электронный сигарет диләр. Аның үзенә бер матдәсе бар икән, сыекчасы. Шул сыекча нинди сыекча ул? Ни өчен шуның кадәр күнегәләр алар шул сыекчага? Бактың исә шул сыекчага әз генә бер наркотикны тамызып куя да, кеше шунарга күнегеп китеп, шунардан яшь шуның белән яши торган була. Ансыз яши алмый торган була. Сатып алырга, өен сата, кешеләрне үтереп, акча талый, урлый, ахыр чиктә төрмәгә эләгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, аракы эчүчеләр белән эчеп бу дөньядан, исереп бу дөньядан киткән кешеләрнең хәлләрен күрсәтелер ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу сөйли. Әнә китерерләр ди кыямәт мәйданына муенына шешәләрен бәйләгән килеш. Шешәләрен шалтыратып килеп басырлар мәхшәр, мәхшәрдә. Һәм яннарыннан чыдый алмаслык ис килеп торыр. Алар яныннан бөтен мәхшәр халкы әйтер, бу нинди нәрсәне чыгардыгыз, кемнәр болар, алып куегыз әле дип кычкырырлар фәрештәләргә ул вакытта. Аннан соң әнә нинди рәвештә аларны җандырырлар, нинди рәвештә җафа чиктерерләр ди. Аерым бер урыннары булыр җәһәннәмдә. Бу, әлбәттә, иллә мәгәр тәүбә кылмыйча, Аллаһы Тәгаләнең шушы сүзенә колак салмыйча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисләренә колак салмыйча, исерек килеш үлеп киткән кешеләр турында сүз бара. Ләкин аларга да ахыр чиктә Пәйгамбәрбез саллаллаһу бу хәдисләр бик озын сөйләнә торган хәдисләр. Әмма ахырда нәрсә ди? Аларның ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ дип ихластан әйткән сүзләре бәрабәренә Бер көнне Аллаһ Субхана Тәгалә әйтер, Әй Җәбраил, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи өммәте бар анда, тавышлары ишетелә, безне Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи онытты бугай, шәфәгать кылачакмын, олы гөнаһлар кылсагыз да, шәфәгать кылачакмын дип әйткән иде, онытты ахыры дип, бар Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи өммәтенең хәлен бел дә, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи кайтып сөйлә әле дип. Шушыны сөйләтер. Шуннан соң Мөхәммәд саллаллаһу җылый-җылый барып, Мәликкә, тәмугның сакчысына барып сорар. Күтәр әле пәрдәне карыйм әле, ди. Көеп беткәннәр, ди, кисәү башлары кебек. Көеп беткәннәр, җәфаланып беткәннәр. Эчәселәре килер, су урынына тәннәреннән агып төшкән кайнап торган эрен суларын авызларына салырлар. Һәм башкача, һәм башкача җәфаларлар, ди. Ахыр чиктә Аллаһ Тәгаләгә каршына барып, Я Раббым, коткар инде, син бит шәфәгать кылырга миңа рөхсәт иттең, коткар инде, дигәч, ахыр чиктә Аллаһ Субхана Тәгалә чыгарыр. Нинди генә зур гөнаһ эшләсә дә, мөэмин мөселман булганына күрә, тәмугтан чыгарыр, ди. Ләкин җәннәткә керерләр, маңгайларында бу адәм тәмугта җанып, гөнаһлары өчен җанган иде, дигән язу булыр, ди. Шуның белән җәннәткә керерләр, шуның белән җәннәттә йөрерләр, ди. Инде ахыр чиктә анысын да сөртүен сорарлар, Аллаһ Субхана Тәгалә сөрттерер, ди. Ләкин күпме җәфа чигә, дөньяда күпме җәфа чикте, сәламәтлегенә зыян китерә. Аннан соң гаиләсенә, җәмгыятькә күпме зыян китерә шушы исерткеч белән. Бары тик аракы гына түгел, әйтүемчә, наркотигы да керә, хәзерге менә шушы компьютерлары да керә. Кешене шушы аек тормыштан исертеп хыял дөньясына алып керә торган бөтен нәрсә хәмер дәрәҗәсендә, исерткеч дәрәҗәсендә. Гади тормыштан хыял дөньясына алып кереп, җәмгыятькә, гаиләгә, үзенең сәламәтлегенә каршы куя икән ул, бу харам. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, Әнһакум ган калилин. Кечк бер тамчысы булган нәрсәдән мин сезне тыям. Әскәруху, әскәру, әскәра кәфируху. Ул күп булып, күп кулланган вакытта исертә торган булса, шуның бер тамчысыннан да тыям мин сезгә, сак булыгыз, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә шунардан сакланырга, үзебезгә дә, балаларыбызга, нәселләребезгә дә мондый зәхмәтләрдән ерак торырга насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһу.